Йырларында апай, озон көйгө матур итеп йырлай турган бит. Озон көйгө деп атайым сагына йырлап күрһәтелде. Атайым исе йырланы. Хәзер. Ушул тук буйлары, туп үткән ерләре дип, хәзер. Самавырлар куйдым, шашке утырттым. Сәйеселәр икән дә тиһәндәр. Сәйеселәр икән дә тиһәндәр. Ашайык та эсәйек, мин әйткән булам. Уйнап ук көләйек. Бер тугандар икән дә тиһәндәр. Бер тугандар икән дә тиһәндәр. Ватсаптырдык француз шул яулыкка. Эсеп үк ебәрәйек исәнлек шул халыкка. Тук буе кайларыла ай бүтәгә. Аты якайларын шул күтәрә. Аты якайларын шул күтәрә. Безнең шулай уйнап көлеп утыргандар, мин әйткән булам, әдрәк күңел шул күтәрә. Әдрәк күңел шул күтәрә. Бөек кенә таудала бит хайкылганлык, кылган баштарыла кыл кәвәк. Кылган башкайларыла кыл кәвәк. Үтеп тә генә барганда бит хайбыл гомер. Өҙөп тә алган шул гөл кәвәк. Өҙөп тә генә алган шул гөл кәвәк. Утырдым да кәмәнең һай түренә. Агып киттем һамар шул үренә. Агып киттем һамар шул түренә. Ожмаклардан сыккан кышлар кеүек. Күренәһеҙ минеңдәй күҙемә. Күренәһеҙ һеҙ дуҫҡайларым минең дә күҙемә.